Бездә бит инде нәрсә, нинди традиция бар, гореф, гадәт вә йола. Ахватлар артсын өчен, менә синең дә карауларың артсын өчен уже танылган кешене чакырырга кирәк. Ә ул танылган кеше кем? Бездә татар эстрадасы артистлары. Ну, или шул 3-4 йөзләгән меңле блогерлар бит менә шулар белән коллабалар ясап. Юк, инде 100 мең юк бит әле, туктап тор беләсең. Ашыгасың. Менә миңа мәсәлән кызык натурализм. Мин ул гафу итә күрәсезме? Ул артистларның һәрбер тапшыруда, һәрбер бөтен җирдә, ну, туйдырып бетерде уже. Мәсәлән, миңа кызык гади берәр механизаторның көне. Менә нигә шуның янына кайтмаска авылга, ит пешерергә. Менә ул ничек иртән чыкты, малларга салды, йомыркасын ашады, чәен эчте, кабызды шул лайлаланып беткән тракторын. Шул татарча сөйләле ул матур. Шул татарча сөйли. Теге ТНВ тапшыруына килеп, менә монда туй табыннары корып, чәчәкле бәлешләр белән без инде хатыным белән бер кашанда талашмыйбыз. 40 ел шикердәшеп яшибез. Авылдашларыбыз безне хөрмәт итә. Балаларга бер кашанда ачуланганым юк дип, менә шушлай кәнфитләнеп утыру түгел, чын реаль менә теге тәмле контент. Реализм җитми да татар контенты. Реализм җитми. Ул бар. Ләкин шулай ук бик шикле менә кемнәрдер чынлап менә теге ничек бар шулай төшерәләр. Авылга кайтып аеруча менә ул тенденция китте, ул чыннан да карарга чөнки бик кызык. Менә шул кәнфитләнүгә мин каршы. Чөнки үрнәк алалар әллә кайда. Казакстан урыс блогерларыннан нәйме теге миллионник булгач, аларныкын кабатласаң, шул алгоритм буенча күп җыеп буладыр кебек. Ну біз алар түгел. Безнең үзебезнең индивидуализм бар. Менә төшер син рилс аштан алып кайткан күчтәнәчләр турында. Менә теге бер салафан пакетка итен, пирогын, тортын, чәкчәген бөтенсен салып җибәрәләр. Менә шуны кызык иттереп. Монда төп момент нәрсәдә? Бер обыйң ашап утыра шуны шул ук вакытта реализм. Аштан нинди кешеләр була, мәсәлән, кемдер вагаз сөйли, кемдер тыңлый, кемдер кемдер ашарга гына килә, мәсәлән. Ой, это мин. Себя узнал. Менә тик үзебезгә генә кагылышлы шушы нәрсәләрне күтәреп, шуларны төшерү, менә индивидуализм җитми. Ал кызык булыр иде месең аудиториягә татар. Минемчә бик кызык, чөнки син бит анда үзеңне таныйсың. Ой, бу мин яки минем апа, минем абый дип, менә ул бит отклик дигән нәрсә. Ул әлбәттә ни бирә инде, шундук реакция бирә. Теге сразу репостлар китә, менә шушы китә, естественное продвижение синең контентның.